Татарстанның 44 югары уку йорты абитуриентларны кабул итәргә әзер. Өстәвенә бу җәйдә югары уку йортларында 20 мең бюджет урыны күбрәк була. Документларны бер юлы берничә юнәлешкә тапшырырга мөмкинлек бар. Көндезге кабул итү формасына дистанцион онлайн өстәлә. Абитуриентлар һәм югары уку йортлары вәкилләре белән хәбәрчебез аралашты. Мәдинә Галина документларын Казан вузына тапшыру өчен Удмуртиядан килгән. Хәер, яңа кагыйдәләр буенча абитуриент кирәкле бланкларны өйдә онлайн формада тутыра ала иде. Документларны дөрес итеп бирергә кирәк, ә өйдә нинди дә булса авырлыклар килеп чыгарга мөмкин. Ә монда барысы да шунда ук булышалар, аңлаталар. Мондый мөмкинлектән күпләр файдалана. Алар өчен махсус компьютер сыйныфы оештырылган, ярдәм итәләр. Бер юлы берничә вузга гариза биргән теләүчеләр күп. Өстәвенә хәзер һәр уку йорты абитуриентка 10 белгечлекне тәкъдим итә ала. Чувашиядән Диана Максимова бу яңалыктан тулысынча файдаланган. Казандагы берничә югары уку йортына гаризалар тапшыра. Чтоб шансов больше было. Укырга керү мөмкинлеге зур. Шуның өчен төрле уку йортларын карыйм. Шулай ук шәһәрнең тарихи истәлекле урыннары белән дә танышу мөмкинлеге бар. Шулай да укырга керүчеләрнең күбесе дистанцион рәвештә гариза бирә. Уку йортының электрон сервисы яки дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы аша. Шуңа күрә кабул итү комиссияләрендә чиратта юк. Пользуется спросом направление. Гадәттәгечә, икътисад һәм менеджмент, лингвистика белән бәйле белгечләргә сорау зур. Медицина юнәлешенә, дәвалау эшенә документлар бирүдә актив бара. Инженерлык белгечләренә карата кызыксыну артуын күзәтәбез. Бирәк тә цифрлы технологияләр белән кызыксыналар. Гуманитар уку йортларынан аермалы буларак техник вузларда кабул итү комиссиясе әгъзалары абитуриентларны көндезге аралашуга чакыра. Чем отличается программная инженерия от Программа инженериясе гамәли математика белән информатикадан нәрсәсе белән аерылып тора. Авиатизелеш, бакалавриат, самолет һәм вертолет төзелеше арасында нинди аермалыклар бар? Безнең консультантлар аша абитуриентлар һәм ата-аналар максималь мәгълүмат ала. Булачак студентларны Татарстанның 44 югары уку йорты кабул итәргә әзер. Аларда быел 20 мең бюджет урыны күбрәк, ә көндезге бүлекләргә кабул итү 7 августка кадәр бара. Ойзлә Батырханова, Инна Данилова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.